Ömür boyu Балашакка хезмәт иттем. 86 елдан бирле Сабантуй газетасы ул вакытта яшьлек şeyde, аннары Сабантуй газетасына әйләнде, хәзер журнал бит инде. Менә шу киләсе елның сентябрында 30 ел була. Минем Балашакка хезмәт итә башлаган. Ул минем күптәнге хыялым иде. Тормышым хыялым чынга ашты. Һәм менә шушы Балашакка хәзер миңа калса менә рухи яктан ярдәм итәргә кирәк. Рухын ныгытыр өчен. Аның батыр, җаны матур булсын өчен тырышырга кирәк дип уйлыйм мин әйме. Үзем әни буларак та, журналист буларак та, чөнки материал яктан барыбер әти-әниләр үзләр ашамаса ашамый, үзе кимәсә кими, балаларын инде кичетәргә тырыша. Ә менә җан мәсьәләсе ничектер икенче планга кала. Һәм ул әгәр дә менә аны теге әти-әниләр, аны ярата торган кешеләр тутырмаса, менә шушы җанга теге шифалы яңгыр шикелле яудырып тормаса инде үзләренең хисләрен, ниләрен, назларын, аны башка нәрсә тутыра. Әнә шул интернеттагы каралык, пычраклык һәм башкалар. Һәм шуннан соң инде килеп чыга теге суицидлар, килеп чыга төрле юнәлешләр, имулар, ниләр, готлар, әллә кемнәр инде гомер ишетмәгән шулай бит. Яшь килеш дөньядан туеп йөргән кешене ничек аңларга була инде аны менә. Мин бик әйбәт психолог белән эшләгән идем. Балалар психологы ул Левченкодагы теге авыр тәрбиягә авыр бирелгән балалар белән эшләйдер. Менә ул әйтәдер. Ярату җитмәүдән балалар тилмерәләр дип. Ул бит ярату теге кочаклап жатып, анда теге нигенә түгел. Аны менә аңлау, күңеленә керергә тырышу. Мин үзем дә теге бөтенесен дә үтимдер дә, менә шушылайдыр дип әйтә алмыйм. Мин бит идеал әни була алмыйм инде, шулай ук шушы дөньяда яшәп, аның ачуланган чагы да була, теге кәефсез чагында була. Безнең бит әле гаиләбез күп балалы гына түгел. Асрамага бала алган гаиләдә безнең кызыбыз балалар йортыннан алган. Без аны яшермибез. Инде нигә яшермибез? Булай да эшләп була, һәм аның бернинди теге артык гайри табигый хәл түгел. Бүтәннәр дә алсын өчен сөйләп йөрим мин аны. Мин үзем дә реклама миңа ул кирәк тә түгел, әйме. Рекламага гомумән мохтаҗ түгелмен. Белсеннәр шушылай диеп. Шушыны белгән кеше сораулар бирә башлаяннары. Теге ничек соң ул, ниндирә, кайсы юлдан башларга, нәрсәдән тотынырга, ничек сез уйладыгыз? Менә безнең дә шундый уебыз бар иде. Менә шуны ишетү миңа уже рәхәт. Чөнки тагын бер бала булса да гаиләдә була бит инде. Гаиләдә бөтенләй башка. Аңа конфетны санап бирмисең, аңа бөтен нәрсә теге гаилә бит инде ул. Анда казённый йорт түгел. Кайберләре аның теге шул үттеме, булдымы, кемгәдер отчет бирер өчен, галып куяр өчен генә үткәрелә кайберләре. Һәм зур акчалар тотыла. Мин аны беләм, әйме, суммалар тотыла. Ләкин анда бик күп балалар читтә калалар. Язылыр да иде, кая язарга соң? Урын юк бит. Сез шуны беләсезме? Бүтән газеталарны журналга әйләндереп бетерделәр. Сабантуйда мәсәлән проблеманы язып булмый бит теләсәң дә. Шәһри казаннар бар инде, сүздә юк. Алар менә узган ел миңа махсус чыгып, Йолдыз апа шушындай темага бер әйбер язайлы дип, шул балаларны яклау көненә минем зур материалым чыккан янында. Ләкин барыбер. Миңа калса менә бу мәктәп тормышы, ул мәктәптә нәрсә генә юк бит. Анда инде карурман чытырман, анда кирсәң адашасың. Балаларда нинди кимчелек бар, нинди бөтен өлкәннәр гаеп. Менә безне әниләр дөрес тәрбияләгәннәр, безнең әниләрне дөрес тәрбияләгәннәр, хезмәт белән тәрбияләгәннәр. Хәзер хезмәттән кеше кытыша. Әти-әни баласын эшләтүдән кыты оша. Балалар хәзер кичкенәдән гаделсезлекне күреп үсәләр. Мәктәпләрдә шушы хәлиме. Менә бик күп тапкыр жюри да булганым бар, конкурсларда әйме. Гадел булырга тырышам. Мин генә дә түгел, бәлки башкалар да шулайдыр. Ләкин шунда берәрсе килә дә, менә бу мәктәптән менә булай иде әле, менә аны беренче урынга куярга кирәк инде дип килә. Һәм бит бала күрә. Ул теге икән. Менә шушылай. Мин уйлыйм, балаларны мөмкин хәтле гаделсезлек белән соңгырак очраштырырга иде. Алар менә барыбер очрашачак инде. Дөнья ул теге алай гына бармыймы? Ләкин шулай булса да ул мөмкин хәтле соңрак очрашсалар, алар инде теге
ныгыган булалар. Аларның психикасы ныгыган була. Менә мин шуңардан әйтәм. Хәзер гомер буе эшләүнең нәтиҗәсе инде бу.